Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашуны Казан дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Сезнең белән Гөлназ Шәйхи. Бүген безнең студиябезнең кунагы Хабаровскидан килгән милләттәшебез, Ирак Көнчыгыш мөселманнарының дини нәзарәте рәисе Әхмәт хәзрәт Гарифуллин. Хәерле көн, Әхмәт хәзрәт. Хәерле көн. Исән-сау килеп җиттегезме? Аллага шөкер. Хәзер сезгә Хабаровскидан вакыт аралыгы шактый. Монда килгәч эшләргә авыррак түгелме? Авыр, баштан авырып була инде. Иң башта аннары инде еләшәбез әкренләп. Менә Хабаровскига ничек барып чыктыгыз, сез бит Татарстан егете. Аның тарихы язан инде. Әмма ләкин безнең үзәк дини нәзарәте рәисе вакытында Талгат хәзрәт, мин аның алда Уфада имам хатиплек вазифасында булган идем. Шундан соң шул Ирак Көнчыгышда шундый бер мохтаҗлык килеп чыкты Уфтага. Шуның өчен анда мөфти хәзрәт җибәрде. И шушы көннән алып барып, шу көнебезгә хәтлек 5 ел инде булды. Шушы Көнчыгышта хезмәт итәбез. Ничек соң андагы татарларыбыз туган телне беләләрме, динне беләләрме, хөрмәтлиләрме, мәчеткә йөриләрме? Шуны әйтергә мөмкин. Аллага шөкер, безнең татар милләтебез кайда булса, дөньяның нинди генә почмагында булмаса, ул юк булмаячак. Безнең милләттәшләребез бик шома гына, бик оста гына, нинди генә нидә булмасыннар, хәлдә, нинди генә җирдә булмасыннар, һәр вакытны үзләре өчен нинди булса җиңеллекләр, үзләре өчен кирәкле шартларны табалар. Әмма ләкин кызганычка каршы караганда, монда безнең Иракта калган милләттәшләребез әлбәттә бүтән милләтләр белән кушылганнар. Шуның өчен һәм үз телләрен, һәм дә диннәрен әкренләп оныта башлаганнар. Шуның өчен безнең өстебездә бик олы вазифа тора, һәм дини яңартуны торгызырга, һәм дә телебезне, тарихыбызны, милләтчелегебезне шуны да торгызырга, шуны да бөтен милләттәшләребезгә җиткерергә безнең буеныбызда бик зур бер бурыч. Менә сезнең карамакта хәзер нинди шәһәрләрдә сез хакимлек итәсез дип әйтик инде дини яктан? Юридически әйтмешли, Дальний Востокның бөтен өлкәләрендә хәзер 9 иде, 11 булды. Әмма ләкин эшләребез күбесенчә 7 регионда алып барабыз. Ул Магадан, Сахалин, Хабаровск өлкәсе, Еврей автономиясе, Амур өлкәсе, Приморье крае, шул өлкәләрдә күбесенчә алып баралар, һәм татарлардан да артыгы белән күбрәк инде, һәм дә мөселманнар общий караганда инде анда бик күп мөселман халыгы яши. Күпме татар яши икән менә шул округны хәзер менә Ирак Көнчыгышны исәп калсак? Переписка караганда бик күп түгелдер, но общий шул Ирак Көнчыгышның җәмгыятендә инде уртача бер 50 мең якын. Һәрбер өлкәдә 5, 7, 8 мең татарлар яши инде. Ләкин әйтәм бит, буталашып беткәннәр, шуның өчен катнашы никахлар күп, һәм дә үз телләрен онытып, теге фамилияларын үзгәртеп, исемнәрен үзгәртеп, теге кайбер вакытны уялып, кайбер вакытны теге нитеп, шуның өчен югалып беттеләр. Ләкин теге өчен нидә караганда 100-дән артык, 100 меңнән артык. Әхмәт хәзрәт, менә без бит инде туабыз да, үләбез дә бит, соңгы юлга безне озаталар. Ләкин менә шулай соңгы юлга озатканда татар зиратлары бармы? Вот шушы ахыргы 5 елда, Аллага шөкер, без Хабаровск, аннары Сахалин, Магадан һәм вот Еврей обласларында Аллага шөкер алып булды. Хөкүмәттән соралып, нитеп бирделәр. Шушы хазиратларны нитеп безнең гореф-гадәт буенча шуларны матур хәлгә китерәбез инде. Безнең олыларыбызны, бабайларыбызны аннан шушы туфракка бирер өчен шундый бер эшне алып барабыз. Аллага шөкер, ул бара, тагын берничә өлкәдә ул да хәр эш хәлендә. Иншалла, аларда булыр дип уйлыйбыз инде. Менә Казанга килүегезнең максаты да бар. Хабаровский проекты дидегез. Менә нинди проект ул? Безнең 1-2 ел элек Хабаровск правительство хөкүмәте белән монда бер Татарстан хөкүмәте арасында аңлашу булды. Шушы аңлашу вакытында ул делегация эченә мине дә керткәннәр иде. Ул вакытта губернатор
Һәм монда килгән вакытны безнең президентыбыз Руслан Нургалиевич ул шул вакытны соралганда, хәзрәт, сезнең хәлләрегез ничек, эшләрегез ничек? Шушы договор пунктларының берсе дә Хабаровск өлкәсе өчен мәчетне төзер өчен проектны Татарстан үз өстенә ала дип шундый бер аңлашу булды һәм шушы вакыттан бирле без бу проектны баштан җиренә алдык, инде Аллага шөкер җиренә бирделәр, аннары әкренләп бу проект эшләрен хәзер алып барабыз. Иншалла, иң якын вакытта ала бирсә булыр дип һәм әгәр дә бу вакытларда бетсә инде бу эшләр шушы яз көннәре башларбыз дип ният кылабыз инде шулай. Төзелеш эшен башларга инде. Һәм ул ничә елга сузылган проект булырга мөмкин? Ну, уртача 3-5 ел дип уйлыйбыз инде. Алла бирсә, ул мәчетне бергәләп ачырга язсын. Алла бирсә. Һәм ул мәчетнең ишекләре һәрвакыт мөселман кардәшләребезгә ачык булып, бергәләп татар телендә вәгазьләр тыңлап, бергәләшеп, халкыбызны берләштереп яшәргә язсын сезгә. Амин, амин шулай. Рәхмәт бик зур. Исән сау кайтып җитегез. Ирак көнчыгыштагы татарларыбызга сәламнар җиткерегез. Алейкум сәлам, рәхмәт. Хәерле юллар сезгә. Бүген безнең очрашу урны Казан тапшыруының кунагы Ирак көнчыгыштагы мөселманнарның дини нәзарәте рәисе Әхмәт хәзрәт Гарифуллин булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.